Киттік. Менә каршыгызда шундый бер фотосурәт 1932 елда төшерелгән ул. Без Кулач авылына килеп кергәч, анда зур авыл түгел ул бүгенге көндә. Анда йортлар да инде 30-га якын йорт микән инде ул. Сәер тыелды бер урам Обувная дип атала. Татар авылында нишә бундый исем бирделәр икән дип, без аңа бик сәерсендек баштарак. Аннары менә бу фотографияны безгә күрсәткәч, тапкач, менә ул авылда 30-нчы елларда оештыралар артель, аннары фабрика буларак эшли инде ул. Татар милли аяк киемнәрен тегү. Хәтерегездә булса, Арчада шундый фабрика эшләде бит заманында, әйме? Милли аяк киеме фабрикасы. Менә бу шул артельдә фабрикада эшләүчеләр. Бу Кулач авылы кешеләре, Урта Сәрдә һәм Мулла иле, хәзерге Биектауда, Биектау районына кергән Мулла иле авылы кешеләре. Улар күмәк төшкәннәр фабрика бинасы каршысына басып. Бу көндә инде ул фабрика билгеле авылда юк. Менә ул фабрика тора бара күчә Арчага. Ана менә ул фабрикада эшләүчеләр дә шунда күчәләр инде көнләп. Буларның инде дөресен әйткәндә күп бу кешеләр исендә түгелдер инде күбесе. Аны безгә фотографияны тапшыручылар да әйтә алмады инде монда кешеләр кемнәр икәнен. Ләкин менә үзенә күрә бер тарихи кызыклы бер чыганак булып тора бу фото. Айрат әфәнде, менә мондый чыганакларны, мондый материалларны сез бит инде җыеп кайтасыз, әйме? Соңыннан менә кыш көне эшкәртәбез дидегез. Аннары ул кире менә кулланышка чыгарыламы ул материаллар? Аның белән танышырга мөмкинме? Менә шул төбәк кешеләре, студентлар әйтик менә. Без һәрбер безнең китапханәгә килгән документны, килеп кергән документны эшкәртеп, тасвирлап, электрон каталогларга һәм традицион каталогларга урнаштырабыз. Һәм безнең китапханәгә килгән һәр укучы ул каталоглар белән эшләп, лайбрларны карап, кулларына алып, үзләренә файдалы ниндидер мәгълүматлар алалар. Аннары икенче ягда бар, менә ул кулъязмаларны без җыеп кына килмибез. Монда бүлектә име. Безнең Раиф Нарданов дигән археограф, тарихчы археографыбыз бар. Ул инде бүгенге көндә 16-га якын китап чыгарган кеше, татар археографиясе сериясе чыгып килә милли китапханәдә. Менә шул татар кулъязмаларына багышланган серия ул. Кәлемчә инде 16 китап чыкты. Мәсәлән, шул Кылгалидин Кыйса Юсуфына багышланган, Мөхәммәдиярның Нуры Судырына багышланган, яки инде безнең халык авыз иҗаты солдат бәйетләре, Герман сугышы бәйете, Япон сугышы бәетенә, сәфәрнамәләргә багышланган, хаҗ нәмәләргә багышланган. Менә шундый китаплар, алар бөтенесе дә халыкка бездә генә саклап түгел, бүгенге кешеләр дә укый алырлык һәм белә алырлык иттереп без тырышабыз җиткерергә. Менә сез бит инде зур байлык белән кайткансыз, име? Менә гади халык белән күз аллаганда ничә чемодан кагаз күтәреп кайттыгыз инде Казанга? Чемодан дип әйтмим инде без. Мәсәлән, без Мамадыш районыннан 70-ка якын берәмлек документ алып кайттык. Ул басма китапларда һәм кулъязмаларда, кулъязма китапларда. Арча районыннан 90-нан артык берәмлек кайтты. Халык булай теләп бирәме үзенең саклаган әйберләрен? Теләп тә бирүчеләр бар. Без инде беркемдә мәҗбүриләп нитеп алмыйбыз тартып, билгеле кешенең үз күңелендә булырга тиеш. Әмма ләкин инде кайбер апайлар чынлап та ялварып җыларлык диярлек зинһар алып китә күрегез, чөнки монда инде уларны без китсәк саклаучы да булмый, укучы да булмый дип әйтүчеләр бар. Кайбер җирдә инде кайбер кешеләр бик хәсиятләп тә саклаучылар бар, истәлек иттереп. Үзләре укый белмәсәләр дә, нинди китап икәнен белмәсәләр дә, аны бик кадерләп саклыйлар.